Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам әйтте дөнья тормышының иң яхшы көннәре ул 10 көн димәк ел әйләнесендә булган көннәрнең иң яхшысы ул 10 көн монда сүз зурхи җайының беренче 10 көне турында бара һәм бу айның 10 көне хәтта рамадан айының көннәреннән дә яхшырак һәм без шулай беләбез ел әйләнесендә иң яхшы 10 бар кем әйтә Кайсы төннәр булар? Әе, рамадан айының ақырғы o'n түні